Сәлем. Без бүген Татар китабы йортында яңа исем проектының чираттагы очрашуына килдек. Бүген безнең спикерыбыз Ландыш Абударова. Ул безнең укучыларыбызга әсәр язарга, яңа әсәрләр барлыкка китергә өйрәтәчәк. Карыйк әле килеп чыгар микән бер нәрсә? Безнең бит инде беләбез, әдәбиятта, мәдәнияттә бар ренессанс вакытлары, бар декаданс вакытлары. Декаданс инде ул упадык дип тәрҗемә ителә, ә ренессанс киресенчә күтәрелү. Менә сезнең хикәяләүчегез яки героегыз ул декадентмы? Әллә ренессанс кешесеме? Леонардо да Винчимы? Гедонистмы? Хикәяләүче гедонист без менә татар менталитетына гедонизм хасмы? Шушы 2 ай эчендә нәрсәгә өйрәндегез? Уйларыбызны кагазга куюрак төшерергә. Яра, ниндидер прогресс сизеләме соң, бармы берәнди? Әйе. Бу минем өчен этәргеч булды диемсең. Мәсәлән, бу лабораториягә йөргәнгә кадәр мин әле өстәл каршына утырып, махсус менә әсәр язам дип утырганым булмады. Менә бу проект менә нәкъ шул юнәлештә эшләргә этәргеч булды. Исәмсез, сез нәрсә турында язачаксыз? Бүген мин бөтенләй хикәямне инде язып бетердем. Ул хикәя минем авыл кызы турында иде, үзенең асылын эзли торган. Бу мәктәпнең, бу проектның файдасы булдымы сезгә? Әлбәттә, чөнки мин күбрәк шигырьләр язам һәм миңа хикәя язуда үземне сынап карарга бик кызыклы булды. Ничек сез хикәя язуга килдегез? Нәрсә ярдәм итте? Хикәя язуга бала чактан үзеннән ничектер килеп чыга башлады инде, шигырьләр язуда, хикәяләр язуда, белмим, ничектер шуның белән бәлки туганмындыр мин. Ягъни менә һәр җөмләнең үз бурычы бар. Һәр җөмлә урынлы кулланыла. Һәм текстны язар башлыйбыз. Исемчеләргә бирем бирелде. Хәзер алар 20 минут эчендә бер хикәя язарга тиешләр. Ул хикәядә бүген кояшлы көн дигән яки бүген яңгыр ява дигән фраза булырга тиеш. Нәрсә килеп чыгар микән, карыйк әле. Сез нәрсә турында язарга булдыгыз? Әлегә белмим, нәрсәдер тагын авылга алып кайта мине, әнигә алып кайта хатирәләргә. Әнигә сез кызыл каләм кулланасыз. Бу бренди символны аңлатам. Юк, шундай ручка гына бар. Мин үземнеке белән килдем. Яңгыр ява. Болытлар җыелды, җил давыл кубарып тора. Күктә диңгез җыела. Зәп-зәңгәрдә, соры да, куе да. Һәр зур объект күп кечкенә детальләрдән тора бит. Мин менә тамчы. Яңгырның бер өлеше. Мин тамам. Ә яңгыр ява да ява. Минем көчем бар. Минем үсәсе килә. Минем зур уңышларга ирешәсе килә. Күктә кала алмыйм. Җир үзенә тарта. Сезнең фразагыз кояш кыздыра дип атала. Сез кояшны чакырып чыгарга телисезме? Бу суык көндә. Юк. Сез һәр вакыт кешегә бәйләнәсез. Без дә сезгә бүген бәйләнергә булдык. Әгәр дә сез китап язсагыз, ул нәрсә турында булыр иде? Мин вообще-то язучылар турында интервьюларымны чыгару теләге бар ул. Ул чыкмаячак, аны беркемдә артынан йөрми, мин үзем дә. Ә китап чыгару. Менә бүген язучылар союзыннан чыктык та, Алсу әйтә. Мин синең ни өчен язучылар союзына йөрүеңне аңладым ди. Бу бит чын театр ди. Менә шушы язучылар союзындагы театрны, шушы тормышны нинди дә булса форматта эшлисе килә минем, ләкин мин аны нидер китап дип тә беренче дә күз алдына китерә алмыйм. Менә шушы язучылар союзындагы атмосфераны нәрсә ниндидер форматта дөньяга чыгарасы килә. Әгәр дә хәзер Ландыш Абударова биргән әйберне язып карасагыз, кояш турында яки яңгыр турында нәрсә килеп чыгар иде микән? Юк. Яза алмыйм. Анар аудиторияны күз алдыма китермичә мин эшли алмыйм. Ә ул кояш турында, йолдыз турында, тагын кроссовки турында мин кем укыйсын белмим, күз алдыма китерә алмыйм әле. Рәхмәт. Менә безнең остазлар нинди дә теманы алып язарга өйрәтә алалар. Сезне шуңа күрә безнең дәресләргә килегез, катнашыгыз, күрешербез.
Бу инде бу проектка башлыча нигез салучы кеше менә безнең Гөлүс апа. Сез ничек уйлыйсыз, укучыларыгыз максатларына ирешә алырмы? Әлбәттә, без башлаган эш һәрвакытта да җиренә җиткерелергә тиеш һәм мин беләм, чөнки үзе теләге белән белдереп килгән авторлар дип әйтик, алар яшьләр, алар максималистлар, алар әлбәттә эшләрен җирендә теге куядыр ташлап калдыра торганнардан түгел. Нәрсә дә булса барыбер эшләячәкләр. Нәрсә дә булса һәм камиллеккә ирештерү ул остазларыбыздан тора. Безнең остазларыбыз бик әйбәт һәм менә беренче нәтиҗәләрен без аларны күрә башладык. Киләчәктә аларның китапларын да, җыентыкларын да күргән насыйп булсын. Мин аларны киләчәктә күбесен татар әдәбиятының киләчәге дип күрәм. Хәзерге вакытта безнең шулай ук проектка килеп кушылырга була, монда килергә, утырга, тыңларга була һәм әлбәттә язып карарга була. Сез кемнәрне чакырасыз әлеге проектка? Әлеге проектка язырга теләге булганнар беренче чиратта, икенчесе үзенең нидер амбициялары булырга тиеш. Әлбәттә, теге татар әдәбиятында үзен ишеттергә теләгән кешеләр, үзенең сүзе булган кешеләр һәм әлбәттә инде татарча яза белгән кешеләр. Рәхмәт. Син бүгенге дәрестә нәрсәләр өйрәндең? Мин бүген хикәя яздым. Беренче тапкыр диярлек. Мәктәп чорыннан алсак вакытны Ландыш апа ярдәме белән чыкты бер әсәр һәм шуңа өйрәндем. Ландыш апа, әйтегез әле зинһар өчен, сез бүген нәрсәгә өйрәттегез һәм куелган максатларыгызга ирешә алдыгызмы? Без бүген алда әйтелгәнчә гап-гади бер җөмләне әдәби текстка әйләндерү күнекмәсен уздык бит инде. Һәм хәтта үзебездә көтелмәгән инсайтлар алдык үзебез өчен. Һәркем bir җөмләне текстка әйләндергәндә үз күңелен ачып сала икән. Шуңа күрә язучы эше һәркем үзе аңлагандыр дип уйлыйм. Язучылык эшенең ни дәрәҗәдә ихлас, намуслы дип әйтим, мине вөҗдан эше икәнен. Язучылар менә һәр хәлдә менә шушыны аңлап киткәннәрдер. Яшьләр арасында миннән кала гениаль һәм перспективалы кешеләр бармы әле? Бөтенесе дә перспективалы, бөтенесе дә гениаль, һәр кайсы әле үзен эзли. Рәхмәт, рәхмәт, күрешербез.